булсын. Менә шундый балаларны җыеп туплап, аларны инде җыр сәнгатенә өйрәтүче укытучылар да күп булсын. Әлеге Казан балалар филармониясе ансамбле җитәкчесе Гөлназ Гафурова белән әңгәмә корырга булдык. Гөлназ, сәлам, хош килдең. Хәер, сәлам либез. Шуннан да менә шаккаттыргыч ансамбль. Ничек балалар белән эшләү? Рәхәтме, авырмы, катлаулымы, җиңелме? Миңа рәхәт. Мин аларны яратам, чын күңелемнән алар белән бөтен теләгән идеяларны, бөтен теләгән аларга карата максатларны шуңа ашырабыз әйе. Димәк, бу синең теләгең иде. Гомумән ансамбльнең оешып китү мизгелләрен искә төшерергә ничек булды ул? Безнең Казан балалар ансамбле Казан шәһәр филармониясе куенында. Һәм инде 2020 елда Чулпан мәдәният йорты ачылды. Менә шунда инде без балалар ансамблен, балалар филармониясын ачып җибәрдек. Димәк, базы шунда тупланган. Шул мәдәният йортына балалар киләләр, укыйлар, һәм мәдәни чараларында күреп үсәләр дигән сүз бит. Әлбәттә, әлбәттә, төрле чараларда, концертларда, чыгышлар ясыйлар, спектакльләрдә катнашалар, оркестр белән җырлыйлар. Һәм инде кызсыңаларны кастинглар үткәрдегез. Менә бу сорауны тагы да катлауландырыйк әле. Чыннан да әтиәниләр мәҗбүр итеп китерәме, яки балалар үзләре теләп йөриме? Балалар үзләре йөри дип уйлыйм. Чөнки әтиәниләр әйтә, Гөлназ Җәмилем дәрес буламы бүген? Әйтәм, була. Булмаса дисәм, инде балалар шылтырата башлый. Гөлназ Җәмилем дәресме ул? Ничек шулай? Минем киләсем килә дип, алар миңа мөрәҗәгать итәләр. Менә безнең ансамбльгә килгәндә, анда үзенчәлекле безнең ансамбль, анда безнең төрле уен, халык уен коралларында уйныйлар. Бийләр, җырлыйлар. Аерым безнең хореограф бар, аерым безнең укытучы вокал дәресләрен алып баручы, мин үзем алып барам. Һәм инде аерым хореография дәресләрен, инструменталь дәресләрен алып баручылар. Без хәзер вокал юнәлешендә шөгыльләнүче балаларны чыгышы гына күрдек, шулаймы? Беләсезме, безнең ансамбльгә килгәндә 30дан артык бала. Һәм инде менә бүген безнең студиягә без бөтенебез сыешып килмибез. Әлбәттә, 4-5 бала белән килдем. Һәм инде чыгыш ясыячакбыз. Әле бергә дә җырлыйсы алла белсә? Әйе. Ансамбль булгач, ул бит инде дус, тату, коллектив булырга тиеш дигән нәрсә. Шулай да алар арасында ярышу бармы? Мөнәсәбәтләр ничек сыңалар? Көндәшлек бармы? Менә минем солист буласым килә, мәсәлән, юк, син солист була алмыйсың. Әле бер көнне менә Габдулла Тукай көнендә безнең оперный театрда чыгыш ясадылар балалар. Һәм инде әйдәгез балалар, фотога төшәбез, берәм-берәм төшерәм дигәндә, төшеп мин беренче дип, бала күңелле бит инде. Нишләтәсең? Анда ярышулар була. Һәм инде бу начар дип әйтмим. Әлбәттә, кешенең менә үз эчендә ярышу дигән нәрсә булганда, ул үзен чыныктыра, үстерә. Шулай да ансамбль булгач, җитәкче кешенең вазифалары инде аларны бергә туплап, шулай бит. Булай без бик тәртипле. Тәртиплеләр. Балалар да чыгыш ясар алдыннан тавышланмыйча, исәнләшеп, саубуллашып кына, тыныч кына көтәләр чыгышларын. Иң беренче рәттә бит әле ул тәртип. Чөнки анда вакытында килергә кирәк, вакытында репетиция ясарга кирәк, вакытында сәхнәгә чыгарга кирәк. Бу бит әле бик зур җаваплылык та, дисциплина да тәрбияли, шулаймы? Әлбәттә, мин иң беренче чиратта әйтәм, балалар, сез ансамбль гына түгел, сез Казан балалар филармониясының йөзе. Һәм инде әйтәм, сезнең турында кешеләр нәрсә дип уйлаганын, нәрсә дип әйткәнен сездән тора. Репертуар ничек сайлана? Менә ничек җырлар сайлыйсыз? Җырларга килгәндә төрле җырлар башкарабыз. Халык җырлары, ретро җырлар, урыс җырларын. Әле балалар әйтмешле, Гөлназ Җәмилевна, кирәк булса, без Кытай телендә дә җырлаячакбыз дип. Менә шулай итеп мине ышандыралар. Әйе. Туган җирем, ватаным җыры ничек сайланды? Туган җирем, ватаным җыры менә бу көннәрдә бик актуаль җыр. Һәм инде без аны Ләйсән Закирова, безнең Казан шәһәр филармониясының музыкаль редакторы, аңа мөрәҗәгать иттек. Ул безгә шундый матур гына көй язып бирде. Махсус язылды димәк. Махсус язылгач, без аны хәзер махсус җырлатырбыз да безнең манзара тамашачыларына, ансамбль балалары белән бергә укытучылары да җыр башкарачак, хөрмәтле милләттәшләр.